Казан халык сәнгать һөнәрләре техникумы 2011 елда 40-нчы һөнәр училищесы буларак ачыла. Биредә тегүче, костюм буенча рәссам, ювелир һәм башка бик күп һөнәрләргә өйрәнеп чыгарга мөмкин. Быел техникум Татарстан районнарында филиаллар ачуны планлаштыра. Теләүчеләр техникумда өйрәтелә торган һөнәрчелек күнекмәләрен Казанга килеп тормый гына үзләштерә ала. Безнең техникумның үсеше хәзеркеннән кем бит инде үзегез күрәсез, бинага да сыешмый башладык. Балаларның укырга теләкләре бик күп укучылар килә. Шуның өчен безнең рәисебез безгә зур өмет баглап, безнең филиалларны булдыру турысында инде протоколлар чыкты хәзер. Менә Сабар районында үзебезнең филиалларны ачып җибәрәбез. Аннарысын инде Тумда бит инде үзегез күреп торасыз, шунда безнең шушы халык сәнгате һөнәрләре тупланган була инде. Шушы территорияга да безнең үзебезнең өлешебезне кертергез дип калабыз. Онытылып барган һөнәрләрне торгызу өстендә зур эшләр эшлибез инде. Сабар районында яхшы табылган балчык, ул бүгенге көнне зур сертификат алдылар алар. Чит илләр белән караганда, әгәр дә Италия белән сравнивать иткәндә, менә Италия глинасы кебек аларның шундый сертификат алдылар.